Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле караучыларыбыз, тамашачыларыбыз, бүген безнең Фарук подкастының шираттагы чыгарылышы һәм яңа тема, яңа кунаклар, яңа иске кунаклар дип. Иске кунаклар белән яңа тема дип әйтик. Шулай булсын, әлбәттә. Һәм кунаклар белән таныштырыйк. Кунакларыбыз менә каршымда утыра, Карындашым гына түгел инде. Питрәч районының Яңа Шигали авылындагы урнашкан самый мощный дип әйтик инде мәчетләрнең имам хатибы Абдурахман бин Ауф исемендәге комплексның дип әйтик инде мәчетнең имам хатибы Данис Хәдер Баһаветдинов, коуч, тренер, лагерьлар оештыручы, момент балалар белән булса, вот бөтен сораулар аңа. Һәм тагын бер кунагыбыз, Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы эшләп килүче Аксакаллар шурасы рәисе, милләт йорты җитәкчесе, хуҗасы Рауф абый Хасанов. Рауф абый, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Һәм шундыйрак состав белән без бик мөһим, аеруча безнең динебездә, шәригатьтә мөһим урын алган тема турында сөйләшергә җыелдык. Ул да булса гаилә темасы. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләреннән билгеле никах ул сөннәт, ул пәйгамбәребезнең сөннәте һәм менә шул гаилә кору, менә гаилә тормышын алып бару, җаваплылык мәсьәләсе, кемнең нәрсәгә хакы бар, кемнең нинди бурычлары бар, балаларын тәрбияләү мәсьәләсе һәм менә бу темалар турында без бүген иншалла сөйләшеп китербез. Чөнки гомумән безнең моңа кадәр инде ничек гаилә коруга әзерләнергә дигән бер тапшыру булган иде. Анда без яшь җегетләргә, кызларга һәм яшь түгел җегетләр, кызларга дип төрле киңәшләр биргәләгән идек. Ләкин без анда әйтмәдек гаилә корганнан соң проблемалар бар киләчәге турында дигән. Гаилә корганнан соң әйтергә кирәк. Нәрсә килеп чыкканын һәм гомумән шәригать мәсьәләсеннән моны башлап җибәрү өчен Данис хәзрәт Гаилә бик җитди мәсьәлә, гаилә белән бәйле күп сораулар. Бүген килә мәчетләргә яңа кияүгә чыккан яшь хатыннар җылап килә, ирләре хакларын бузып, үтәмәгән җаваплылыклары турында әйтеп, ирләр зарланып килә, булмый хәзрәт нишләргә дип. Бик җитди мәсьәләләр. Минем әтим нәрсә турында сөйләшәсе килә. Бүген менә буквально менә шу беренче көн эчендә шундый авыр мәсьәләләр килеп төште. Ул гаилә белән теге гаилә төзегәнче дә барлыкка килергә мөмкин ул сорау, гаилә төзегәннән соң да барлыкка килергә мөмкин ул сорау. Бу гаилә безнең үзебезнең чыккан гаиләбез. Менә яшьләр, әйме, өйләнәләр, кияүгә чыгалар, үз йортларыннан күченеп китәләр бит инде яшьләр, егетләр булсалар, барыбер үз йортларында үстепләр, үзләренең нигезләрендә гаилә корырга тырышалар. Инде кызлар булса инде бу барыбер теге эми тип йорттан күченеп китәләр ир янына һәм кала әтияни. Әтияни кала. Һәм шу әтиянигә карата, төп гаиләгә карата мөнәсәбәт бик менә теге артта калына дип әйтәсезме соң инде менә заманасы шундый. Әйме яшьләр үзләре ничек аякка басарга, үземә ничек менә шушы фатирымны булдырырга, ничек машинамны булдырырга, ничек гаиләмне тәэмин итәргә дип менә башлары капкан, йөрәк шул борчылуларда йөгереп йөри, әйме бер туктаусыз. Авылга кайтып, төп йортка кайтып, әти-әни турында борчылып, аларга ничек тә булса булышып, кайту ягы инде теге артта калып бара. Менә шушы вазгыятта әйме бер яктан чыннан да авыр заманалар. Яшьләргә мин үзем яшь, әйме? Мин аларның проблемаларын аңлыйм. Аларның менә шу бөтен борчылуларын, кайгыларын аңлыйм. Но не согласен. Риза түгел менә шундый подходка. Бәлкем, менә шушы авырлыкларның төп сәбәбедер. Миңа калса, әйме, төп сәбәбедер. Менә шул әти-әниләрне калдырып, аларның аларга карата булган аларның хакларын үтәмәү, бу мөмкиндә яшьләрнең гаиләләрендә булган, яисә анда дөнья мал сорауларында булган авырлыкларын, кыенлыкларын китерүче төп сәбәптер дип мин уйлыйм. Шуңа күрә гаилә эчендә ир белән хатын арасында булган мөнәсәбәт бер нәрсә, әмма ләкин менә шушы төп йорт, әти-әни аларга карата булган мөнәсәбәт һәм алар белән булган муамалат,
Әйме? Менә бу бүгенге синең гаиләңнең эшендә булган бөтен температураны, атмосфераны, әйме вазгыятны анда көйли торган бер нәрсәдер дип мин үзем уйлыйм. Тимерхан мине аңлар инде, минем энекәш бар. Безгә сорау биргәч, гаиләгез бармы дип, без бит инде гаилә бар дип җавап кайтарабыз. Малай да бар, кыз да бар дип тәгә мәсәлән. Энекәштән дә сорагач, гаиләм бармы дип инде әйтә. Бар әлбәттә ди, мин бит әти-әни бар ди. Без бер гаилә ди. Менә әти-әни турында күбез өйләнмәгән булса, гаилә юк дип әйтергә ияләшкән күп кеше. Менә кертмичә. Рауф абый, сезнең бит инде Аллаһка шөкер, по-моему, комплект бөтен ир балаларыгызны биреп бетердегез буга бит инде сез өйләндереп биттеләр бит инде. Биреп бетермәдек. Калдымы әле тагын? Юк. Биреп бетерү дигән сүз дөрес түгел. Без киленнәрен алдык. Монда төп мәсьәлә. Менә бу төп мәсьәлә. Мин үземнең хатымны кабул итеп, прям килен килә безгә. Аллаһның бүләге булып. Алып бетердегез мине алайса? Без киленнәрен алып бетердек. Менә алып бетердек. Барсын да өйләндердек, әлхәмдүлилләх. Матур гына яшәбез, но монда менә мәсьәлә нәрсәдә? Ул бит килен килә ниндидер гаиләдән үзенең тәрбиясе белән икенче гаиләгә килә. Ул гаиләдә дөрес тәрбияләнгән икән, анда олы кешеләргә хөрмәт бар икән, әти-әнигә, әби-бабайга, әби-бабайлы, әти-әниле гаиләдән килә икән. Тулы булган дип әйтәм. Тулы булган. Амин тулы. Ул аның бер тәрбия. Әгәр дә тулы булмаган гаиләдә булса, икенче тәрбия. Проблемаларны гаилә проблемаларын аңлап бетми торган чырларда булырга мөмкин. Ипләп кенә тәрбияләү, төшендерү иратның вазифасына керә дип уйлыйм мин. Иратның вазифасына керә. Кыз баланы алган икән үзенә килен итеп, буланы алгач тәрбияләргә тиеш. Хәзрәт Ягыйм бер сорау. Менә хәзер без хатын-кызларны калдырып торабыз, әйме? Менә сез улларыгыз бит инде. Уллар барыбер үз йортлары белән, үз нигезләре белән чыгып китәләр. Әти-әни янында кем калырга тиеш? Бездә бит инде гадәттә теге төпчек ул калырга тиеш бит инде, әйме? Менә бөтен җирдә дә менә шу төпчек уллар, әйме, шушы вазифаны үзләренә аласы килмидер бәлки. Менә андый кешеләргә нәрсә дип бер гаиләдә бер ират һәм чыгып китә инде. Теге Казан бөтен кешене тарта дип әйтик. Шуңа сезгә әйткән идем, бөтен теге малайларыгыз да гаиләле булды. Шуңа күрә турыдан туры сорауны күчердем сезгә. Гаилә дә баштан ук дөрес тәрбия булырга тиеш. Ират үзенең вазифаларын аңлап, кем ул нәрсә эшләргә тиеш, ничек яшәргә тиеш гаилә белән, әти-әнигә, туганнарга нинди мөнәсәбәт булырга тиеш. Менә буларны аның балачактан күреп, канына сеңеп үссә, ул инде гаиләне җитәкләп бара алган ират була ала. Әгәр дә әйтик инде бөтен проблемаларны дилбегәне хатынның кулына тапшырып, үзе читтән генә карап тора торган, җаваплылыкны тоймый торган ир-егетне тәрбияләсәң, ул инде үзеңә әйләнеп кайта. Ул проблемалар катмарлана. Шуңа күрә ир баланы балачактан ук аңарда булырга тиеш, җаваплылык хисе тәрбияләнергә тиеш. Җаваплылык хисе ничек килә ул? Ничек аны тәрбияләп була? Иң беренче милли горурлык хисен тәрбияләргә кирәк була. Менә мин шушы гаиләнең баласы, минем ата-бабаларым шундый булган. Мин татар кешесе. Менә шундый милли горурлык хисе беренчедән һәм аның өчен инде үз телендә ул түгел, камил сөйләшергә тиеш. Әйтик, мәктәптә телне биреп бетермиләр икән. Без аны бирергә тиешбез өйдә инде. Мәсәлән, мин улларым белән һәр вакыт татарча гына сөйләшәм. Әнисе дә шулай, әби-бабайлар, туганнар да шулай. Шунда һәм икенче мәсьәлә ул бала бәләкәй чактан ук тәпе йөри башлагач, әтисенең кырына килеп, басып намаз укый башларга тиеш. Менә шу ике мәсьәлә бу бик
шундый актуальный мәсьәлә. Һәм еще ул әнисендә чакыра бит инде. Әни кил безнең белән намаз укы. Хатын-кызның бит инде. Әни вакыты ул һәр вакыт эштә, кухняда тегесенсе. Шуннан малайлар әнисендә чакыра. Менә шулай иттереп гаилә формалаша. Гаиләдәге бер тәртип. Һәм ул тәртип аннан аның гаиләсенә күчә. Мин уйлыйм, менә шул беренче миллилек, милли горурлык хисе, үз халыкны хөрмәт итү, тугандарын хөрмәт итү. Икенче мәсьәлә инде яки беренче аларның урыннарын алмаштыру да ярамый. Диндә бу, ислам динендә, динебездә ныклы тору. Шул чакта гаиләдә тәртип, ир була ала, хатын урында була ала. Минем фикерем шундай. Ягъни инде менә диндә булса дип әйтгәндә, ул гаиләдә булсын, гаиләсез булсын, ул бар шәхес булып калачак инде. Аның бер тотрыклыгы була дип әйтгәндә. Икенчедән, менә сез сөйләгәндә башыма бүгенге көндәге гаиләдәге рольләрне күз алдына китереп бардым. Һәм менә гаилә тормышына ир-атның күпме эшләү дип әйтгәндә, һәм хатын-кызның күпме эшләү күз алдына килеп баса сразу. Һәм карыйсын, менә ир-ат нәрсә инде ул ярай зарплата алып кайтсын игенәйме. Кайткач инде ул хатыны пешергән ризыгын ашый. Хатыны җәйгән урынга ятып йоклый. Хатыны иртә белән таш ул урынны җыштырырга может. Хатыны җыштырган, жуган кружкадан чәй эчәргә может. Хатыны жуган раковинада жуынырга мөмкин. Хатыны баланы, ул баланы алып бара инде нигә садикка, ләкин хатыны ул баланы киендерергә мөмкин. Хатыны счетларын карарга мөмкин садиктан түләү мәсьәләсендә яки башка мәсьәлә. Ягъни насколько без менә шушындый гади әйбердән дә кулда тотмыйбыз. Менә ират буларак, сез бит әйттегез, менә ират булып үсәргә хезмәте, никадәр хезмәт безнең теге артта кала дип әйтик инде. Гаиләдә кемнең вазифасы күбрәк, шул баш кеше була. Ягъни без барыбер да карамыз, счетларында, ЖКХ-сында ул әйтергә мөмкин түлә дип кенә, ләкин менә без иратка бит инде лампочка борыр өчен хатын чыгып кибеттән ул лампочканы алып кайтып, сиңа урындыкны китереп куеп, тег искесен сүтеп алырга да мөмкин, һәм әйтер мөмкин, моторым лампочканы да борып куяр димме, менә шуның кадәр дәрәҗәгә төштек дип әйтәсе килә иратлар менә. Юкмы? Ул ялкаулык кергән инде безгә нишләптер. Шул телефоннарда утыру, дөнья куабыз дип йөрү, яшәү. Андый нәрсә бар, һәм шуңа чыннан да хатын-кызлар күп зарлана. Анда инде безнең үзебезнең теге тырышып, үзебезгә ничектер бер максат куеп, теге әзгенә дин ягыннан да үсеш һәм инде гаилә башлыгы буларактан инде бер зур максат куеп үзебезгә шуның өстендә эшләү кирәктер. Ничектер максатчыл булу, миссиялы булу, инде бер нәрсә дә булса үземнән соң ниндидер булса бер из калдырам. Наследие калдырам дип уйлап, мирас калдырам дип тырышып кирешергә кирәк. Без әлхәмдүлилләh менә инде ничә баланы тәрбияләп үстергән, теге ничә ират дип әйтин тәрбияләп үстергән кунагыбыз да бар. Һәм менә әле ике баласы батыр булган балалар дип әйтсәк, әлбәттә туры килеп тора исемнәре дә бала тәрбияләүче яшь әтиебез дә бар. Менә шушы бит инде, шушы безнең максат. Чыннан да менә аксакалыбыз булган, безнең өчен мисал булган, һәм әле мисал балалар үстергән кешедән без сөйлисе килә. Нәрсә соң ул гомумән ират тәрбияләү? Менә нәрсә соң ул гаилә башлыгы тәрбияләү? Ничек аны тәрбиялиләр? Ничек аны күзәнә? Чөнки сөйләшкән бар инде, без гаиләдә турыдан-туры, целенаправленно дип әйтик инде балаларны тәрбияләмибез кебек. Менә яшибез. Һәм уйлаймыз безнең балалар безнең аттан кабатлый, безнең яки без менә ниндидер ситуациялар барлыкка китәргә тиешме, талашканнан соң алар кашында дуслашырга тиешме, яки теге гомумән талашмашка тиешме. Менә балалар күреп үсә, кара нәрсә икән, нинди мотор икән гаилә. Талашмыйлар да, дуслашмыйлар да. Кайтабыз, ашыйбыз, атыбыз, кайбыз менә. Хәзрәт, монда иң беренче әйтергә кирәк бу мәсьәләдә теге тәрбияләү мәсьәләсендә балаларны ничектер целенаправленно
ниндидер программа буенча тәрбияләү дигән нәрсә юк. Ул булырга да мөмкин түгел. Ул тәрбия синең үрнәгең. Син нинди үрнәк күрсәтәсең, улларың шуны эшли. Синең уртан кабатлыйлар менә. Минем әни мәрхүм 91 яшендә вафат булды. Без бергә яшәдек 20 ничә елдан артык. Килен минем әни оныклар бит инде. Әни әйтә торган, улым шул диванга яткач, аягын бүкләп ятма әле. Син торып киткәч тә малайларың синең артан шулай дип яталар. Алар барсын да кабатлыйлар. Идәнгә ятсаң, алар идәнгә ятып карый. Шуңа күрә үзебезнең үрнәк булырга тиеш. Иң беренче үзебезне тәрбияләргә тиешбез. Шушыдыр инде программа. Мен программа дигәндә шуны күз алдына китереп әйтәм. Менә бит өйрәтәләр сезгә дә кемдер әйткән, шулай эшләмә дип мәсәлән. Үзебезне тәрбияләсәк, алма агачыннан ерак төшмый. Синең балаларың да синең кебек була. Менә минем инде улларым, әлхәмдүлилләh, мин ничәдер үй салдым, кайда гына булсам да өйләр салып, зур өйләр салып, шундый иркен өйләрдә яшәдек. Улларым да хәзер дөньялар хатын алгач, дөньялар курдылар да, үзләренә өйләр салып чыктылар, зур итеп, матур итеп. Менә шул бәйләнгән бер-берсенә. Әгәр дә син үзең эшләмисең икән, ялкау икәнсең, улларың да шундай була. Әгәр дә үзең хезмәттә икәнсең, алар күрә, синең хезмәттә икән, ничек хезмәт җимеше килә. Шуларның Аның бәясе ниндиме шул хезмәтнең? Һәм монда икенче мәсьәлә тагы хатын-кыздан да күп тора. Хатын-кыз иратның гаиләдә абруен күтәрергә тиеш, күтәреп торырга тиеш. Һәр вакытта да әйтеп торырга тиеш, менә әтиегез дип, әтиенең дәрәҗәсен күтәр. Кайбер хатын-кызлар бит теге иратның төрле чагы була, кайбер чакны яңгылышып киткән чаклары да була. Ул балалар алдында иратны тотына кемсетергә, түбәнсетергә, аның белән ул оныта. Гаилә башлыгы түбәнсетелсә, бу гаилә үзе түбәнсетелә. Шуңа күрә Самооценка. Шуңа күрә хатын-кыз бу мәсьәләдә теге кызып итәргә тиеш түгел, кирәк-кирәкмәгән сүзне балалар алдында әйтергә тиеш түгел. Әтинең абруен югары торырга тиеш. Шул чакта әтинең абруе йортта булмаса, бу йортта тәртип китә. Монысы однозначно. Өйдә тәртип булмый. Әтинең абруе булырга тиеш. Хатын-кыз гына өйдә тәртипне тота алмайлар, ни хәтле чәбәләнеп карамасыннар, дилбегәне алып карамасындар. Мин Әллә биреп карадыгызмы дилбегәне? Юк. Аллага шөкер, алды. Дилбегә сораучы булмады. Теге нәрсә дип әйтәм, бер гаиләдә шулай сөйләшеп утырабыз да, хатыны бик нин чая инде. Ирен ничек кенә мактамый инде кире яктан. Шуннан соң мин әйтәм, моны кара да, эш нәрсәдә. Дилбегәне үз кулга алган соң хәзер ирен бер нәрсәдә эшләми, лампочканы да сез әйткәнчә бурмый бит инде. Бу алып кайтып бирергә тиеш. Лампочкасын да, утыргычын да китереп куярга тиеш. Дилбегәне алган соң икән хәзер алып барасың инде, син ир кеше бит инде. Ялкауланып арбаның артына ятканда, аягын силтәп, ятып бар, айда бар, коялып барасың. Хатын-кыз да арып китәдән дилбегә чыгып китә. Ат арбаны бер чокырга итеп аудара. Гаилә бит ава таркала, менә шуңа күрә бу мәсьәләдә ират булып калырга тиеш.
арыса да, проблемалары болса да, іштен де арып қайтарға мүмкін болса да, ғайләдә өз вазифаларын үтәргә тырышырга тиеш. Хәтта инде балалар ничек укый, аның турында кызыксына бит инде, тәртип булдымы мен юкта, нинди ниләр бар, Яңалыклар. проблемалар булды. Әтик сорарга тиеш бит инде. Сорамыйча ярамый, чөнки балалар битен сизеп торырга тиеш, кем бунда главный. Шунда алар шул үрнәкне үзләренә алып инде, үскәч үз гаиләсендә дә шундый тәртип белән яши башлар инде. Анда оныклар да тәртип тәрбияле була. Безнең битен иң мөһим мәсьәлә безнең өчен. Безнең Бездән соң кемнәр кала? Нинди нәсел кала? Нинди балалар кала? Нинди оныклар кала? Дәвамчылар дип әйтәбез. Дәвамчылар кала. Менә шуның турында без уйларга тиеш. Бездән яхшырак, тәрбиялерәк кешеләрне калдыра алабыз, яки киресенчә тәрбияләнеп бетмәгән кешеләрне бит Аллаһ каршына баргач, башында җавап бирергә кирәк. Тәрбиянең иң беренче инде ул механизмы, ул балаларыбызны ислам динендә тәрбияләү, иң беренче бит инде дөрес исем сайлау, мусулман, татар исемен сайлау, ул матур, горур яңгырарга тиеш. Ул исемдә балалар бер-берсен эндәшеп һәм теге исемнәрен урыслаштырган ниләр дә бар бит инде балаларда. Менә бу инде милли горурлык исем бу баладан бетерә. Аннан әкренләп теленнән дә китә. Аннан инде ул Үзен югалта. Динен дә югалта. Менә бу нәрсәләрдән иң беренче дөрес исем сайларга, шуннан исламда тәрбияләргә баланы, аннан инде вакыт җиткәч намаз укытырга. Хәтеремдә теге балалар барып кайтасың командировкалардан. Улым торып азан әйтә, уята бит инде. Шуннан соң теге бәләкәй улым әнисе йокласын ди, уятмагыз ди. Шуннан уятмагыз дигән ул ишетә бит инде, сикереп тора, йөгереп килә, ачулана иң беренче, "Нигә мине уятмадыгыз?" дип. Менә килеп синең артыңа басып намаз укый. Һәм теге намаз укыганда идән токтайда, бит шок итеп башы белән Сәҗдәгә китә. Бу инде күрсәтә. Менә мин ши гыйбадәт кылам дип. Юк, бу аның ни Йокыга килгәне. юк ачуланганы. Намазга уятмагыз вакытында дигән. Шулай итеп, ул үзе менә тәрбияләү, диндә тәрбияләү, рухи көч аларда тәрбияләнә бит инде. Иртән торып, әйтик, яз көне сәгать 4-5-тә торырга кирәк бит инде. Тәһарәт алып, шуннан соң торгач, хәзер намаз укыгач, дәресләрен карап алалар бит инде, мәктәпкә китер алдыннан. Тоже бик әйбәт. Әниләр йоклатырга әйтәдән, юк, безнең эшебез бар. Шулай итеп, һәм нихәтле балалар күп, алар бер-берсенә үрнәк, һәм шушы үрнәк булып, бер-берсенә алар ярдәмләшеп, Тояныш булу шулай. Тояныш булып, шунда тәрбияләнү үзеннән үзе бара инде. Бернинди дә теге специально мин моны тәрбиялим, ниндидер тәрбиячеләр алган гаиләләрендә мен беләм, туганнар арасында да бар.
Біреу тәрбиеші етіп кімдедір алғанда енді мен барсам орысша сөйлеші балалар біле. Тәрбиешісі, деймі? Тәрбиешісі. Мен айтам, не мындай орыс тілі тәрбиеші алдыңыз. Ақшағыз көп болса, татар тілдісін яллап мотор етіріп, өзіңіз бұлдыра алмайсыз екен тәрбиелерге. Ну, в целом ол тәрбиеші керек ми? Ғайледе кен. Ғайледе әти әні өрінек, шу тәрбие. Бүтін бұл темада нәрсе айтасың. Дәрістерін қорғайындалар, мәселен, бұл өз алылыққа самасаятыңызға өретірге керегінде. Мен әнесіне дәріқ сәтмәдім, теге қойыр шақына балалар бетінде. Мұна оңламайым, мұна ердәмейді. Жеңілі сол. Жеңілі сол. Әнесі, әтесі оларға ердәм етіп ішләп береді, олар күшіріп мезі да. Мәне болды деген, Бұл методики бик олама. Қазір болмайын, қазір әтенелер аңламайлар мектепті нәрсе үйреткендер. Жоқ, аңлағандар да бардыр. Мәзәк ішін. Теге спышым образованием аңлайлар енді оларым вникает. Қойыр шақына. Мен айтам, өзлері іштінер, қата болса да, яңлыш ішлеселер де азақ тектерлерін алып тексерге мүмкін, түзетірге мүмкін, ерден бітерге мүмкін, но өзлері өз алды ішлесін. Проблеманы сарау шешіп бермебіз, әз болса да проблема білен ұшыратып, ұшыраштырып. Өздері қызмет қылмыша, ярамай. Селім шундай Менә сезнең сүзләрдә дә бит бик айырып ята торган пластлар, компонентлар, бик мөһим компонентлар ярылып ята дип әйтик. Алардан башка берничә китеп булмый. Шул ук мәдәни код дип әйтикме, үзеңнең кем булуың белән, кем булуыңны белү, телеңне булсын, мәдәниятеңне, кайсы милләттән икәнеңне, динеңдә булсын. Ягъни син шуларда үзең örnek түгел икән, балага бит örnek булып булмый. Без әйтәбез, балага синең örнегендә үсә дип. Димәк, сиңа үзеңә бик каты тәрбияләнергә кирәк, үзеңне тәрбияләргә кирәк бу очракта. Баруда теге, миннән карап, миннән кабатлар бурна дип кенә булмый. Үзең, димәк, менә шул аныкы да шул әйгә әйләнеп калачак, аннан соң баланыкы да син үз үстендә, Алла дип әйтмәгән, тик үз үстендә эшләү дигән сүзде. Син үзеңнең үстендә эшләмисең диләр име. Үзеңне үзең камилләштермәсәң, балаң да бер кашанда синең камилләштерелгән вариантны күрмәячәк. Син намазда булмасаң, син диндә булмасаң, син балаңны уятмасаң, тагын башка эшләрне эшләмәсәң, үзең уянмасаң, аннан соң менә Данис хәзер әйтмешли, ул бер көнне теге телен югалта икән, бер көнне милләтен югалта икән, динен югалта икән, нәкъ Данис хәзер әйтмешли, ул бер көнне үзен югалтачак. Менә бик кызыклы мисаллар битендә милләт йортында теге таныштыру һәм гаилә кору үзәген оештырдым анда. Минем секретарь алып барды инде ул эшне. Анда абыстайлар хезмәт кылдылар, йөгерештеләр, тырыштылар. Бер дустым Башкортстаннан шылтырата. Рәүф, менә улыма өйләнергә кирәк, берәр табалы. Татар кызын тәрбияле гаиләдән, мусулман булган, татар телен яхшы белгән, намаз укыган. Әйтәм, улың ничек соң? Әйтәм, ул намаз укыймы? Мен уратып карадым, булдыра алмадым, әнисе бит ни. Урысча сөйләшкән булды. Әйтәм, олайса ничек инде сиңа тәрбияле запрос дөрес түгелме? Ниндидер кемнеңдер баласын тәкъдим итәм, намазда улыңны укырга өйрәтелмәгән икән, ул ничек була инде? Икенче бер дустым тоже беләләр бит инде, шылтырата, даже киләм дә дип тә йөрүде инде. Минем ди улыма берәр әйбәт кыз килен табып бирде. Әйтәм,
Соң задание берем, давай izleyimiz. Bir ошылтырда қызыма күйеу тауып берді. Мен айтам, қызың Қырымда ма? Қырымда. Татаршасын жек. Не енді бек слабо. Әнисіне сылатсы дейін. Әнисі бейді мұна көршілай. Орысша сөйлеш берді. Кімгәдір сылтылар енді, емі? Жауаплылық бүйден ата қолында. Ата тәләп етірге тиішейді. Татарша сөйлешуіне мұна мен татар тілі біздің ғайләді дәулет тілі. Ғайлә тілі. Ғайлә тілі. Орыс тілі, уран тілі. Уранда орысша сөйлешесіз, үйде бір сөзде орысша, қыстырымша сөйлейсіз, чисто айтып. Екен, знаете, не береміз сеңе штраф, не деріш құшам. Шылай тұрып әкіріңіне тәрбиені ират алып бара бетінде. Әнесейін анда, мәселен, нендедір yoqlarga mümkün yere balalarına nitmeyinde. Yumuşaqraq bulun. Sondayrak sözlerini edik bu meselede öz yolun, öz liniyasını alıp barağa deyir. Hertege kızga meyten beri oturup gına isimini çek. İsimi derlerin direğinde. Sonday Tatardan çıqqan indi, Tatarga Rusya naşı indi. Yok, buzulgan indi. Indi yoңғырауық isim. Şundan meydem jırlay bilesin mi? Bilem. Meydem bişik jırın jırlarla mine telefondan jırlar okşam indi. Громко говорят, қойғандар бетінде. Әнесі шықырайын. Мұна кеуға шыққаш, не білән? Ире білән, үйренерлер. Только сен, не? Бірер әйбәт татар жігітін топ. Кеуға шыққаш үйретір ире. Мәйтем, ана сүті біле кірмеген, ана сүті біле кірмейінді. Мәйтем, ана нендей кеу табаз өзінде. Алай топ алмайыз, болмайыз. Мұна, мәйтем, bir iki ay vakit Tatarşa bişik jiri matırtıp jirlasın, Tatarşa matırtıp söylersin, hadir şıgırlanasız. Şunda biz kiyov izlep kararız. Abalay bulmayı. Nasıl bir bu meselede ne? Propaganda. Kızık neler problemler tuğa. Çünkü ata ana balаны бәләкәй шақтан ук тәрбиеләргә тиеш. Бу кыз бала ниндидер гаиләгә бара, һәм ул анда килен була. Килен булып, шул гаиләдә хезмәт итәргә тиеш. Һәм улын тәрбиеләргә тиеш, ниндидер гаиләдән үзенә хатын ала, һәм ул хатын белән гаилә корып, ул гаиләгә кереп, анда уважаемый, хөрмәтле кияү булырга тиеш. Кияү кеше хөрмәтле булырга тиеш. Әгәр дә хатынның ягына барса, аңа теге әби, баба ниндидер кирәк-кирәкмәгән сүз әйтү безнең халкыбызда юк. Аның белән дистанцияда турып кына хәбәрләшергә мөмкин. Әбигә кияүгә эндәшү, ниндидер тәнкыйть сүзләрен әйтү, бу гомумән тыелган. Әгәр дә сүзен әйтәсең килә икән, ана кызың бар, кызың аша ипләп кенә җиткер. Кияүнең маңгаена туры бәреп, ниндидер тәнкыйть сүзен әйтү, бу әдәпсезлек. Бу тәрбия, дөрес тәрбияләнмәгәнлеге күренә бу гаиләнең. Менә шундый нинди төшче булырга тиеш, акыллы. Уже төшче бу әби була инде, шын әни була инде бу. Менә сөйләштек ир-атның гаиләдәге линиясы дигән
сүз турында. Данис хәзрәт, яшьләр белән күп эшлисең, яшь гаиләләр белән күп эшлисең. Бармы шуңа бүгенге көндә линия? Яшь гаиләләрнең иратларында. Үзегездә бармы? Булганында бар дип әйтәм. Булганында бар. Ну, безнең әле бик күп эшлисе бар. Менә бу безнең милләтебезнең рухи кыйммәтләрен ничек итеп күтәрү. Менә бездә тәртип. Менә шул башта әйткән идек, әйме? Төпчек малай әтиянендә кала, әтияне карый, әйме, хезмәт итә аларга. Килен буларак икенче икән күчкәннән соң әти, әни ничек итеп килен итеп узата. Менә мондый әйберләр бүгенге көндә нәрсәгә әйләнә? Практик яктан bütün нәрсәне бетереп атып, җиңел, жайлы юлларын эзлиләр. Теге упрощается, ничек була да? Гадиләштерәләр. Гадиләштерәләр. Менә ничек тә булса теге традицияларны бетереп, арзанрак булсын өчен дип эшләнгән шундый юлмасын бу, усулмасын бу. Аңа бетерә алмыйм. Әмма дә ләкин менә шушы рухи кыйммәтләр, рухи традициялар, менә шундый бездә, без татарларда менә шулай иттереп куелган безнең традиция, менә шуны үтибез без, шулай яшәшәкбез дип, яшьләр инде иратлар үз алларында куймыйлар. Менә ничек практик яктан җайлы була, шул якны сайлыйлар. Җиңелрәк кенә. Җиңел икән, мәсәлән, менә бу яшь иратка үзе ен салмыйча яки әти-әнисе янында калмыйча хатын янына бару ягы. Алар мәсәлән, например, байрак, аларда миллик ягы җайлырак, яки ул якта, например, Казанда эш җиңелрәк, ул шул якны сайлаячак. Ничек җайлырак юл таба ала, ул шул юлны сайлаячак. Һәм инде монда менә шушы җайлылык кайбер нинди дә булса авыррак ситуацияларда менә шу милли безнең традицияларны калдыру ягында җиңәрәк. Ул инде безнең үзебезнең рухи көчсезлекне күрсәтәдер. Әйме? Шулай ук үзебезнең дә менә ачык итеп әйтергә кирәк, менә тәнкыйтьләп түгел, безне дә бит мине әти-әниләр, например, намазга өйрәтмәделәр. Күпчелек очракта яшьләр biz үзебез килдек намазга ничектер аңлап. Менә безнең буын ничектер. Менә безгә шулай килеп чыкты. Бүгенге көнгә килгән, дингә килгән яшьләр дә аларның гаиләләрендә шулай. Һәм аларны менә сез татарча безнең традицияларны сакламыйсыз, дини тәртипләрне калдыргансыз дип тәнкыйтьләп туры дөрес түгел. Чөнки алар аны белмиләр гомумән. Алар менә шушы ничек тә булса бу авыр вазгыятьтә, авыр тормышта үзләренә юл табып, шу тормыштан кырып, гаилә кырып, акчасын эшләп, ягын карыйлар. Әлхәмдүлилләһ, әкренләп аякка басканнан соң, уже олырак яшькә ирешкәннән соң, инде әти-әниләр картая башлаганнан соң бу сораулар килеп чыга башлый. Һәм инде шушы кешеләргә менә шу татарларның булган матур гадәтләрен, гореф-гадәтләрен аңлату кирәк. Аңлатып, әти-әниләрне кайтару, салучылар булсыннар. Менә шуны өйрәтер идек тә без дә белеп бетермибез. Шулай бит инде. Бу караганда тирәнрәк. Һәм бар икенче яктан проблема шул психологиялаштыру инде, әйме, гаиләләргә теге менә шул личный комфорт, личные границы, мои права, мои свободы дигән нәрсәләр, әйме, төшенчәләр үзебез турында күбрәк уйлау. Әйме? Ул безнең инде менә теге башка кешеләргә хезмәт итү турында булган уй-фикерләрне арткы фикергә куя, арткы планга куя. Ничек тә булса безгә шушы җаваплылыкны аңлап, әйме, шушы дөньяны бүтән яктан карап, үзебез турында гына уйламыйча, үзебез без бер гаиләдән чыктык, шушы гаилә турында тирән итеп төшенеп, без бит инде хәзер менә яшәргә карасак, bütün кеше бөтенесе белән теге аерым яши, бөтенесе белән теге таралышып беткән, һәр кеше үзе турында гына уйлый, безнең үз ние, безнең машинасы бар, эше бар, бүтән араларга кирәк түгел. Яңадан шулай итеп гаиләләребезгә, үзебезнең төп йортларыбыз, исән булган әти-әниләребез янында җыелышырга тырышырга иде. Һәм инде яңадан шушы җылы әти-әни йортларында шушы милли учакны кабызып җибәреп, шушы гаиләлекне, менә без шушы гаиләдән, без шушы нәселдән, без шушы әтинең, шушы бабайның балалары дигән бер хисне яңадан җыеп, туплашып шушы йортта. Шуннан инде дальше үзебезнең йортларыбызга киткәннән соң, кайтканнан соң, шушы учакны, әйме, сүндермичә, яңадан шушы тәртипне йортта, төп йортта булган
тәртипне шушында кертү ягын карарга кирәк. Менә ничек хәзрәт өйрәтте, аңлатты. Шулай бит инде безнең менә шул инде безнең программа. Менә безгә хәзер төп вазифа безгә яшьләргә, менә без хәзер яшьләргә шушы төп йортларыбызга кайтып, кемнәребез, кайсы нәселдән, кемнәребезнең әбиләребез, бабайларыбыз шуның турында өйрәнеп, ничек яшәгәннәр, алар ни татарларда гадәт. Гадәт ул теге порицаемый, чего? Ну, шелтәләнә торган инде дә булса бер нәрсә турында сүз бар ул, әйме, тегендә рамшаганнар турында сүз бармый. Ә менә ничек рухи кыйммәтләр һәм ничек мөгамәләт кырылырга тиеш дигән мәсьәләләргә тирәнрәк карап, шуларны өйрәнеп, шулардан хикмәт алып үзебезгә. Чөнки безнең гаиләбездә, безнең тормышыбызда андый сораулар күп килеп чыгачак. Синең балаларың, оныкларың, әйме, син үзең картаячаксың бер көн. Һәм син әгәр дә өйрәтеп калдырмыйсың икән, үзең кечкенә булып син безнең янда каласың, икәндә вот кызларыңны өйрәтмисең икән, син килен булып китәчәксең, безне дә калдырмагыз инде дип, әйме, кунак булып килегез дип өйрәтмисең икән, ахыры көндә син үзең калачаксың бер үзең. Шул вакытта хәзрәт, һәм инде моннан нәтиҗә буларак килеп чыга, безгә юл юк, әйме? Кроме как шушында кире әйләнеп кайтып, шуларны аңлап, шушында үзебезнең гаиләбездә булдыруда. Менә хәзер карагыз, медальнең икенче ягы юк түгел бар теге 100% дип әйтмибез, 100% түгел, ләкин бар. Хәзер бит шундый әниләр китте, алар кызларына әйтәләр, яра, авыл булса кире кайтырсың. Андыйлар да бар, яки анда караны теге атна, ике атнаның теге атна сен безгә кайтанда, яки анда бер атна кайттыгыз икән төп йортка иратның, икенчесен безгә кайтыгыз. Андыйлар да бар бит әле бик күп кенә очраклар. Ягъни төп йорт дигән әйбернең кыйммәте бетте, чөнки бер атна кайттыгыз икән, икенче атна монда кайтыгыз. Менә ул тартышу башлана. Әйе, монда хәзер әле генә никахта гына очрашкан ике гаилә, ике нәсел очраштылар да һәм китте. Бер атна безгә икән, бер атна сезгә, бер атна безгә икән, бер атна безгә китте. Менә шушындый теге ниндер бүлешү. Яшәү түгел, бүлешү. Узышу хәтта. Әйе. Ул ягы да бар бит әле. Ул бит әле менә бүген генә тирәлгән проблемалар. Түгелме? Эгоизм һәр бәндәдә бар. Минләү, Минлек, эгоизм. Минеке булсын дигән әйбер. Акыллы ата бу нәрсәләрне контрольдә тота, хатын-кыз эмоцияга бирелеп, андый нәрсәләрне куярга мөмкин баласына, но ата кеше саклык акыл белән уйлап, бу нәрсәләрне һәр вакытта килергә тиеш. Бу Мына Кайым Насриның яңарак кына иман нәшрияты китабын чыгарды. Тәрбияле бала. Әйе. Бик матур анда безнең татар халкының йолалары, тәртипләре язылган. Ничек гаиләләр корырга, нәрсә ул гаилә, ул бит инде бер дәүләт гаилә. Гаилә нык булса, безнең зур дәүләтебездә нык була. Ныклы гаиләләрне дәүләткә ныклы нигез бирә ала. Без моны шул нәрсәләрендә онытмаска тиешбез. Һәм иң мөһиме теге нигә бирелмичә ир кешене ир итеп, хөрмәт итеп, кияү икән ул, кияү итеп, хөрмәт итеп, кызларына әйтеп торырга тиешләр, кияүгә итагать кыл, кияүнең әти-әниләренә итагать кыл. Мондый сүзләрне әйткән кызның әти-әнисе андый таләпләр куймый инде. Шулай тегез, булай тегез, андый эгоизм ширләре аларда булмый. Шуңа күрә гаилә корганда, гаилә коручы ир-ат карарга тиеш. Бу нинди нәселдән, бу нинди тәрбия алган. Шуны күргәннән соң, аңлаганнан соң гына, чөнки бит ул синең хатының, синең балаларның тәрбиячесе, синең нәселеңне тәрбияләүче. Шуңа күрә бу нәрсәләргә игътибар итеп, яшьләр гаилә корырга тиешләр. Инде хәтта теге
шит кавымнан да алалар битинде анда енді Гомумән бүтән гадәтләр, бүтән караш. бүтән гадәтләр, бүтән карашлар анда Башка идеология. анда зур проблемалар туа. Шуңа күрә бу мәсьәлә буенча яшьләргә аңлатуны алып барырга кирәк. Менә без теге Флүрә исемле апа бездә алып барды, яшьләргә дәрес бирде. Никах кору алдыннан дәресләр үткәрде инде. Хатын-кызга ничек ир белән мөнәсәбәт корырга, ирнең әти-әнисе, туганнары белән ничек мөнәсәбәт корырга, ул кызларга ул тәрбияне бирде инде. Шуннан кайсыдыр хәзрәтне чакырып, буласы ир-егетләргә дә шундый тәрбия милләт йортында эшләргә уйлаган идек. Ну, безнең ниебез, теге хәзрәтебезнең чыдамлыгы итмәде. Анда бик кызыклы бит, үзенә күрә дискуссиялар барлыкка килә. Бүтән мәсьәләләргә җавап бирергә кирәк, сорауларга. Шулай итеп, ниләрне, яшьләрне тәрбияләү кирәк. Мәчетләрдә тәрбияләү, мәдрәсәләрдә тәрбияләү, ничек гаилә корырга, мусулман гаиләсен ничек корырга. Шул Каюм Насыйриның китапларыннан гореф-гадәтләребезне кире кайтарып, үрәтеп, менә бик кызыклы момент. Шу сораулар тугач бит өйрәнә башлыйсың. Мин үзем образование буенча технический институт битергән кешемен. Ну, все-таки тотындым өйрәнергә, ничек бу мәсьәләдә. Шуннан менә егет белән кыз ничек күрешергә тиешләр ислам кануннары буенча. Татарларда элек ничек булган? Ничек алар күрешкәннәр, ничек танышканнар? Булган инде анда теге сабан туйлар булган, ниндидер бәйрәмнәр, шунда алар бер-берсен күргәннәр, но иң беренчесе булган яучылар институты. Абыстайлар һәрбер кызны белеп, нәселен белеп, тикшереп, Тирән анкета җыйган. Анкета җыеп, һәм шуңа тәкъдим иткәннәр. Менә бу кыз, бу гаилә сезнең угылыгызга Туры килә. туры килә, шуңа күрә менә шуны тәкъдим итәбез дип. Һәм бу бик тә әйбәт булган, бик тә дөрес булган. Һәм теге ничек алар һәр күрешергә тиешләр, танышырга тиешләр. Ул тәртиптә бик кызыклы куелган. Яучы әйтә, менә әти-әниләрен кыз ягына чакырабыз, чәй эчәргә. Килеп, танышып, күрешеп кенә китәләр, сөйләшеп кенә. Егетне дә алып киләләр үзләре белән. Һәм шулай итеп танышу. Шуннан соң инде кыз ошаса, әйтәләр, безнең улыбыз сезгә килеп йөрсә, сез каршы түгелме? Ата кешегә әйтә инде. Ярар, җавап биребез дип бит инде күпмедер вакыттан соң. Шуннан җавап бирәләр бит инде. Килеп йөрсен егетегез, безгә ошады. Теге егет килеп йөри бит инде. Бу егеттә карый, бу гаиләдә нинди тәртипләр, алдан анасы сөйләмә, или әтисеме, анасы сөйләй икән, значит, бу сагая бит бу гаиләдә. Аңласа шуны. Аңласа әле. Бу гаиләдә анасы командирша, хатында булачак, хатында шулай булыр. Шуны аңласа, хәзер ул әкрен генә бу гаиләдән әйтә килми башлый бит инде. 1-2 тапкыр килә дә, күрә дә, аңлый да, аңлашыла бит 1-2 тапкыр эчендә.
Мына шундый тәртипләр булган бит инде. Машалла. Менә шул тәртипләрне хәзердә кертү кирәктер дип уйлыйм мин. Гаилә корганчы теге бу кыз матур, бу миңа ошады. Аның Бетте вәссәлам. Яратам бетте китте. Алай булырга тиеш түгел. Барысында карап, өйрәнеп, өйләнергә тиеш. Шул чакта бу гаилә ныклы була инде. Монда минем ассызыклап бер фикерне салып калдырасы килә. Менә без тормышта нинди дә булса сораулар каршында басабыз һәм без бу сорауларга җавапны эзлибез. Менә шул җавапны эзләгәндә без хикмәт ияләре булган, инде милләтнең җанатарлары булган сезнең кебек олы кешеләр янына килеп, Рауф абый белән, мәсәлән, шушы милләтнең гадәтләрен аңлап, аның менә гадәт ул нинди дә булса бер әйбердән килеп чыккан хикмәтле бер шишу юлы. Шулай бит гадәт. Менә шулай итеп урнашкан икән ул. Димәк, шушы урнашуның бер хикмәте бар. Ул менә теге бер кеше әйткәндә, болай итәбез дигәндә, шулай итеп куймаганнар бит инде. Аның тәртибе килеп чыккан, нинди дә булса теге бөтен кешеләр дә тарих дәвамында син бүген килеп чыккан сорау каршында торган кебек торганнар. Һәм шушы сорауларга милләт, аның бөтен хәтер күпкә тирәнрәк безнең 15-20-30 еллык тормышка караганда. Шушы киң тирән булган хәтерле милләтнең гадәтләренә килеп без үзебезнең сорауларыбызга җавап эзләсәк, иншалла, без анда күркәмнең күркәме булган, менә теге оттачивать ителеп, бизәкләнеп беткән күркәм шишу юлларын табарбыз дип мин уйлыйм. Һәм үземнең кардәшләремне, милләттәшләремне, яшьләрне инде шушы милләтнең гадәтләренә төшенергә чакырам, иншалла. Шулай эшләсәк, шулай итеп үзебезнең милләт җанатарлары янында бергә булып, шу тарихны тикшереп, аңлап, аның хикмәтенә төшенеп, тагын да тикшереп, яңадан кабызып җибәреп, шуны үзебез өйрәнеп, башкаларга да өйрәтсәк, иншалла безнең нәсел, безнең милләт тагы да көчәер. Шушы хикмәт белән эшләнгән эшләр иншалла ахырларда нәтиҗәле булыр дип өметләнәбез иншалла. Мин әле уйлап куйдым, гомумән әйтәм, Рауф белән аерым бер авторский тапшыру ясарга кирәк икән үзенә генә милләтем гадәтләре яки милләтем тәрбиясе дигән бер шундый аерым бер мәктәп утыртырга, шунда һәм сөйләтергә, тыңлыйсың һәм шуннан да Данис хәзрәт әйткән, без күрмәгән, ләкин ничә гасырлар, ничә еллар дәвамында менә үзенең мөһим ролен, тәрбия ролен башкарган гадәтләребез, горефләребез, яшәешебез, ул теге гореф дигәндә әле ул теге гореф дигәч, нәрсәдер элеккеге күз алдына килә. Теге менә яшәештән аерып чыгарганнар да бу гореф. Менә мосы безнең яшәеш, мосы гореф кенә. Менә киресенчә дин яшәү рәвеше дип әйтәбез бит инде, шуның кебек бу гореф та шушы яшәештән бер аерылгысыз өлеше дип алып, менә шушылай яшәгәнбез бит. Менә гади яшәүне генә сөйләп чыксаң да, без менә шулай яшәгәнбез, менә шулай тәрбияләнгән, үзенә күрә бер зур дәрес, шуннан да бер подкастлык кына түгел, аерым бер әйткәнемчә, аерым бер программалык менә теге сөйләтәсе генә килә, менә тыңлагыз, шулай бит ул булган, хакыйкать бит менә шунда гади хакыйкать аңларга гына кирәк, тыңлый белергә генә кирәк дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт хәзрәт. Менә шул аерым рәхмәт әйтә. Андый белемле безнең галимнәребез бик күп. Безнең аксакаллар шурасында академикларыбыз, филологларыбыз, тарихчыларыбыз, алар без шундый үзебезнең фикер алышуларны оештырабыз. Аларның фикерләрендә мин һәм гореф гадәт бит ул асылда шушы динебез, асыл динебез исламга таяна. Үстерелгән халкыбызда. Ул ислам кануннары рамкасына керәме, юкмы? Кирсә ул гореф гадәткә әйләнгән. Кирмәсә калдырылган, читкә куелган. Менә иң мөһиме инде халкыбызны ныклап, динебез исламга кайтарып, исламда тәрбияләү, һәм барча халкыбыз да 5 вакыт намазны үтәп, динебез исламны өйрәнеп, шуның нигезендә яши башласа, барысы да иншалла әбәд булачак. Халкыбыз яңадан яңа рух белән күтәрелеп,
үсеп, күп гаиләдә бит моны без әйтәбез инде, күп балалы гаиләләр мөһим бит инде. Тәрбияле бала булсын өчен тәрбияле бала, теге бер бала, ике бала да гына тәрбияле бала була алмый. Аларда Эгоизм күп була. эгоизм шире була. Әгәр дә 4-5 бала булса, алар өлкәнне дә тыңлыйлар. Уртанчысы да шунда бергә алар белән, кичесе дә инде караулы. Шуңа күрә безнең мәсьәлә күп гаиләле, күмәк гаилә, балалы гаиләләрне булдыру, аларга юл ачу. Менә шу мәсьәләдә дәүләт тә тырышлык күрсәтергә тиеш, чөнки әгәр дә инде безнең балаларыбыз булмаса, без сон ягыннан кәмеп барсак, безнең салган өйләребез, дөньяларыбыз, дәүләтләребез буш тормаячак. Анда бүтән халык күчеп киләчәк. Һәм ул өйләрдә, дәүләтләрдә бүтән халык яшәячәк. Безнең татарыбыз түгел. Һәм ул халык үзенең чит гырыф-гадәтләрен кертәчәк. Шулай итеп, халыкыбызны юкка... Безнең кызларыбызны алачак. Кызларыбызны алачак. Ирләр икенче төрле кызларны алачак инде. Милләт дигән төшенчә бетеп, халыкыбыз югалуга барырга мөмкин. Шуңа күрә бу мәсьәләдә көчле итеп эшләү кирәк. Безнең җәмгыяви оешмаларга һәм дәүләт органнарына. Тагын бер тапкыр әйтәсе килә инде исемнәрен. Менә Рауха Хасанов дип, анда Данис Абый Баһаветдинов дип, Ленар Абый дип, ладно, Тимерхан Абый дип, чөнки шунда бик көчле фикерләр яңгырады. Инде исемлек белән генә, титр белән генә чыгарасы килә. Нәкъ менә бүгенге төп фикерләрне сезгә шушындай алпат шәхесләре үзәтте дип әйтәсе килә, кабатлысы килә программа ахырында һәм без бик мөһим әле нәтиҗә чыгардык. Шунда бер ассызыкланган әйбер, төзек гаиләдән генә төзек җәмгыять чыга. Без үзебез яши торган, үзебезнең балаларыбыз киләчәктә яши торган дәүләт, җәмгыять төзек булуын теләсәк, әдәпле булуын теләсәк, ниндидер бер бозык җәмгыятьне күз алдына китерәсе килми бит аны. Аның өчен безнең үзебезнең гаиләбез төзек булырга тиеш дигән. Әлбәттә, шунда рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бик күп үзебездә сизмичә теге безнең теге тапшыруның вакыты да ахырына, акырын якынлаша килде һәм шуның барлыкта бу күп кенә төрле актуаль, кирәкле, әһәмиятле темаларын күтәрдек. Менә гаилә темасына кагылышлы, аеруча инде менә монда безнең галимнәребез сүзләрендә, хезмәтләрендә чагылган, менә милләт тормышында чагылыш тапкан күп кенә дини принциплар, шариғатка туры килгән принциплар, ал нәкъ менә шул милләт белән дин бер-берсен шактый гына еллар вакытында, чорлар вакытында саклап килгән һәм хәзердә аларның хәзерге көн проблемаларын, мәсәлән, шул ук кыенлыкларын аңлап, әкрен кайтарып, яраклаштырып, аны барыбер алга таба үстерергә кирәк һәм инде гомумән ул әлбәттә хәзерге әле кичкенә булса да балалар әтиәниләренә дә мөрәҗәгать, ул яшьләргә дә мөрәҗәгать, ул улыларга да мөрәҗәгать, чөнки бер кайчан да соң түгел әлеге менә мәсьәләләр турында үзенең балаларын, уныклары белән аралашырга һәм инде иншалла бәлки нәкъ менә бу тапшыру нәтиҗәсендә дә кайбер караучыларыбыз үзләренең гаиләләрендә аерым бер үзгәрешләр каралса, иншалла һәм гомумән безнең шундый дугада каласы килә, гомумән безнең динебез, милләтебез вәкилләре нәкъ менә шул аеруча гаиләләрен үстерә һәм аларны камилләштерүгә камилләштерү юлын аша безнең динебезне дә, җәмгыятебезне дә алга үстерсен. Иншалла. Кыскасы, җаваплылыкны хәтерлик һәм киләсе чыгарылышка кадәр хөрмәтле караучыларыбыз, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Урысчасыннан мощныйрак булды. Инде юк, монда чагыштырырлык түгел.